Сәлем дуслар, яңа ел җитүгә санаулы сәгатьләр генә калып бара. Без Татарстан Юс командасы инде матур гадәткә кергән тапшыруыбызны төшерәбез. Кулинар шоу. Рафис Сабый белән бергә ашарга пеште дигән тапшыруны инде сез безнең карарга күнеккәнсездер. Бүген менә яңа ел алды тапшыру булачак шулай бит. Гадәттәгечә инде. Гадәттәгечә. Бу ел без менә шоу гына җыелышырга булдык. Ул безнең ашарга пеште тапшыруының шеф-повары һәм инде без ике алып баручы, минем коллегам Роберт һәм мин. Ассаламу алейкум җәмәгать. Исәннәрмесез? Беләсез, бүген минемчә, бүген эфирда, кадрда бер тик минемчә бу минем фикерем рәхәт кешеләр. Алай Роберт. Алай гынамыз. Алай безгә Робертны озатырга кирәктер кадрда. Әйе, шуны әйтәкче. Юк, дөресен әйткәндә безнең Роберт ул бик яхшы кеше, әйдәгез калдырыйга. Рәхәт кешеләр. Бүген нәрсә пешерәбез? Әйтмәдек бит әле. Рафса әйдә башта син әйтәме? Нәрсәләр әзерлисең? Мин җәмәгать беләсез инде хәзер мин тиге җиңелчәгән ашауга күчтем. Ябылган бит инде әлеге дә баягы шу мен вечный. Мәңгелек проблема. Тута син былтырдан бирле ябыгасың түгел? Мен инде 3 елдан бери ябыгам сеңелеп. Юк, күрнәбидем, матур бит. Шибәр бит. Бар. Иң беренче бүкчә йөри иде бит. Хәзер мин йөрим, аннары арттагыла бара. Бүген мин салатлар гына ясыйм. Бүген мин ясыйм ысланган тавыктан, ананас, менә чикләвек, йомырка шундый җиңелчә генә. Һәм икенчесе менә мондай тарталеткаларда порционный салатлар булачак. Менә шундый. Бүген порционный. Бер генә ашый торган. Бер генә калып куйдым булды. Алайса бит изгиләнгән таз, оливье, менә зур каз минем кебек. Бу ел каз да юк, үрдәк тә юк. Менә шундый. Юк, бит яңа каникуллардан үтелгән. Ябыгасыгыз килсә, әзрәк ашагыз дигәнне әйтәсе килә. Син нәрсә пешерәсең? Димәк, мин бүген шундый бик тәмле запеканка пешерәм. Аның татарчасы бармы? Запеканка. Яр запеканка булсын инде, әйме? Монда тавык ите, гөмбә булачак, әйме? Һәм барысын да мин теге сөт өстендә җебетелгән сыр белән сибеп, менә шундый тәмле әйбер әзерләячәкбез. Моның татарчасын белдем мин. Нәрсә була? Бу сыр астында тавык була бу. Шулай булсын. Мин үзем әйтәм. Әйтәсеңме? Давай. Син әйткәндә, җәмәгать әйме, мин бүген глинтвейн әзерләймен. Ләкин аның әзерләнүен мин әлегә белмим. Мин анда торырлар дип ышанып каламыймы? Янәшләрем бар, мастерлар бар. Алар ашарга пешерергә яраталар. Бу хатын-кыз буларак инде. Мин хатын-кыз булмарак. Булмарак. Бу безнең повар буларак. Шуңа күрә мин бары тик ярдәм әйтәм. Мин ашарга яратам. Ара сез үзегез дә беләсез. Ай, малай, үзем рәхәт бирәйбез. Шыга бит матурдан ки. Әйе, беләм. Юк, суган белән чыгарасы калган инде, алаймы? Ну бит инде бу шыга итләр. Бу рецептта суган юк, дустым. Безнең дуслар, Роберт безнең тавык ите чыгарган арада, әйме, мин менә шушы алынган шампиньон гөмбәсен турыйм. Без аны бераздан соң кыздырачакбыз. Монда кыздырачакбыз. Бераз гына безнең яраткан татар эстрадасына бәлкем күз салып алырбыз. Нинди үзгәрешләр булды? Үзгәреш барсын эстрадада. Бар, мәсәлән әйтимме? Әйт әле. Башта Элвин Грей татарча һәм башкача җырламый дигән. Әйе, китәм дигән. Әйе, куркатты. Җәмәгать, алда бит. Китмәде дә. Китмәде дә, җырлый да һаман, русча да җырлый, татарча да җырлый, башкортса да, еп бәрә ул шунда кайбер чакта. Юк, тагын бер кызыклы бер әйбер. Мин дә күлеп алдым. Ел уртасында. Илназ Гарипов. Так. Гарик. Җәмәгать. Русча петь начал же, он. Юк, тукта, син аны ишеттеңме соң? Әлбәттә, бер ишетүне ишеттем. Ничегрәк? Ну, я не могу сказать, конечно, потому что аның үзенең бер аудиториясы бардыр инде, аңа бәя бирә торган. Мин аның аудиториясына бер ничек тә кире алмыйм. Шулайрак име? Я не знаю, я по-русски не понимаю. Татарча җырласа, абзуяма нормально була. Атыгылай вообще килеп чыкмады. Күбек минем бу фикерим. Но, менә юк, давам иттермәймен. Шушы теманы давам иттереп, Ришат тохпат җырлый башлады. Менә шу. Ой, бусы бигрәк. Данир Сабиров торышы җырлый башлады. Чынлап. Менә бөтенесе җыелмай торга күз алладык бит инде менә ансымыз. Но барбер тыңлыйсың, барбер татар җыры тыңлыйсың. Әйе, ахырдан. Аха, гезәкләр татар милизмнары белән. Братан, постой, братан, подай. Әйе, менә барбер. Син аны кем икәнен җырлаганын белмәсәң дә, менә татар җыры икән. Менә шулай.
Yok, kıymet etmekşiydim. O bitin konga singe cemaat. Bu bitin bizden Tatar yigitleri, bizden istirahatımızdan yoratkan şahıslarımız. Biz gayibeti tügül bu elbette. Yok, hamam gayibeti desin. Yok, onlar aytırlar bile bu jiyılıp bizning siyetli şeyni diýerler. Şeynegenler bizde. Şeynegenler eken diýer. Bu fikir. Bizge oşoy. Biz yigitler, siz Tatar hazırlarız. Sen bu bolupdymy? Elhamdülillah Allah'a şükür. Malades, mene hazır şunu mene bulayraq aytyp alyk, ime? Buldu. Buсы äzir buldu. Malades, ime? Hazır sen min turi başlagan şampinyonu tura bitirirsin hali. Tura bitirirdim. Zinxariyam. Dostlar, demek mene şuşu çıgarılgan itke toz broş üstedik ayma, hem iki yumurqa sıttım. Hem hazır şunu eybetlep burgatırga kerak. Motor küçüş bizden. Hazır mı? Yok, o ne profesyonel bit o. Galebe. O bitinde çerimini mi demezdir? İyi. O bitinde şunday nеловкий деген татарчасы неше була? Оңайсыз ситуациядан чыга биле турган киши буларга тиеш биз. Мен аны понимаю, аңлыйм. Мен өзүм да тамадайдым заманында. Шундай вакытлар. Yo, to'xtala, sen ishlab hozir tamadalik neyinden көчтүң? Olib borushi deygan, shunday yaratmay sultan tamada degansizmi? Olib borushi, ne? Anlarsın bit singlim, her narsenin öz vaqti. Şulay deb o'ylaysiz. Şulay deb o'ylamayman, bilam. Yo'q, sening de o'z neying bor, tomoshaң bor. Hayır. Mene fikrini devam etip nechik deb aytdim. Mene yonib bitgach, shopu yonib bitgach, uni foydalanib bo'lmaydi. Men de shuni o'zingni shulay his etdim. Olib boruvchi bo'larak men yonib bitdim. Yo. Men shunday deb o'yladim da, tashladim da ketdim. Mening salat почти hazır qizlar, yigitlar. Shulay, birinchisi hazır. Kiringani mana shu shunda olib qo'yamda. Hozir shu farshni mana shu sovuqqa solamiz. Fosh ekan. Fosh ekan. Neymi? Bunlarga mayda nidasi to'kmasdan. Yo'q. Birasi sirtasi yo'qmi? Men so'rayman, uyratadi deb aytma tag'in. O'zime bilib qolar uchun. Uyda hazırlarsın ya. Yaşmada. Demek. Şulay aytaman. Bir uydan bu kadar forş hazırlasan bu menga ikotnaga yetib singlim. Demek. İkotnashim bitmayman buni. Mana shu farshni mana shulay aytirib tegizlaymiz. Azroq ko'tartibda qo'yamiz, mana bulay aytirib. Eymi? Qiri-qirilarin tege pirog yasagandagi kabi endi. Bu yil men bigirek jamoat bilasizmi? E'tibor etgan bo'lsangiz, sotsial shetlarlarda men bu yil passiv. Ekanmidi de. Yo'q, durustini aytganda butun kishi passivlashdi bu yil, aymi? Men umuman chiqarmay bitarsiz. Yo'q, men butun yillarda har kun sayin ertan turib o'tirib, nega post narsa turunda ishlayman. Bu yil men otnaga 2, shunda bikki bo'lsa 3 Nedidir narsalar turunda. So'nggi oralarda butun ladies nittir. Aytamish, bu bilasizmi, g'oliy noski kunini qo'yib topib olaman ekan, noski kuni deymi? Pionir kunina qadar yetkazib. Shunday bitim deymi? Bugun jamoat kuzatamaydi. Noski kuni. Menga noski kiyerga yaratasiz deb so'rasam, o'zimnikini ko'rsatayman hali boshda. Mana, jamoat yalan aytmaydi. Aytarsizmi bir narsa? Mening egzagim. Men Sarlanskiy yaratam. Oldanskiga ya geniy deb yozilgan bo'ladi. Ayda Robert biz ya geniy, ya Evgeniy. Ну yarar, shulay bo'ldi. Men shunga bu yil elini esda qolarga birda bo'lmadi desam, tag'in endi bo'lgandir endi narsa bo'lsa, no olay dege. Voy janob. Men bu yil bitta motorni tag'in shu blogga aylab qo'ysak, bit motor to'yda bo'ldim bu yil. Sen nesa degan to'y bo'ldi? Ilisalarda bo'ldi. Ilisush kuni Ravshanning to'yida bo'ldi. Bek motor to'yda guletni tiyib turib qo'ydik, avul style. Avulcha yasalgan. Avulcha, o'zincha traktorlarda, o shunday motor dege. Qolsa biz uylangan bitti meni, senda menda to'ylarda ishlagan. Bitta rasmiy shunday fır ettirib chiqalar. Amanda uramda yosh kelin motor bilan traktor qopshigidan o'tirgan yosh kuyov narsa degan motor narsa bu narsa bitadi mana bu bir. Motorollermi? Motorollar bilan endi shunday bir bilan keldi. Ilyuza bloger bizning tanilgan blogerimiz. Men uni turida bir topshiriqda aytib chiqqan edim, xo'rliq deb. Xatirlaysanmi, sen ko'rsatdi mashinasini prokladkalar yopishtirib chiqqan. Bu endi o'zina ko'ra bir ma'nosizlik tug'iladi. No, anlayman. U bloger bo'larak bordi hype ortidan qo'ydi, deymi? Ham kelib chiqdi. Bu shulay aytib o'zining to'yina e'tibor etmoqchi deyman. Shulay yasamoqchi. Bu to'y big aybat bo'ldi. Bizga shoda bizga bu shulay aytib ne? Mening ishda qolgan bir bu yilga shul deb aytdim men. Sen tanqidni o'g'ri qabul etasizmi? Yo'q. Yo'qmi? Yo'q.
Мен көбірек ішерікті бей тарaf, мен бит күлерге өтам, шындай нәрсе. Әлі мен язған комментарийна мен аны неге Поповаға жіберем, аннасын Рәмзиеге жіберем зор қатынға, сен де оқып келе әлі deyip. Мене шулай мен yok там келесіне. Яқшы мене шушы соңғы арада алай түгел. Мене быйыл сиңа язылған ең мене ренжітулі шундай бірер хабар булдымы? Bir gene түгел булды. Әйте аласың мы аларны? Нәрсе турында әйте? Күбрәк инде шул гаилә турында. Ник өйләнмисең дигән? Өйләнмидән дә түгел анда совсем типкә аскып китәләр дигән мондук. Әйе, бар андыйлар да. Алар ник өйләнмисең түгел, уже өйләнмәүнең сәбәбен эзли башлады. Ямсыз сүзләр язучылар Аллага шөкер миңа кадәр бер тапкыр да булмады. Yok, bir de yazanlar bulmadım. Bir de naşar söz yazanlar. Demek şuшы gündən soң, əgər də mingə naşar söz yazalarkən, demək Robertның dostları olub. Bizim de yazalarsın. Yox, biləsizmi? Robert, min anı yaşırmayım, aytıb günə bitirməyəm. Min anday ağır sözlərini bik ağır qəbul etəm, bik ağır keçirəm, sən bitməyini biləsən. Biz mənə bunu qoyub jibərik əli Robert, sən mənə belə işləy biləsinmi? Bu нәрсә бу? Ay bizga mana qizdirib Şu mu bu? Robert. Aytə əli zinxar üçün. Sen bolacaqda kim bulurğa xiyallanaydın? Min? Şunlap mənə. Bolacaqda kon yox deyim. Ot qaravışı bulurğa xiyallandın mı? Nə üçün sen otlar? Min komanda yaratam. Min 30 yaşı almıdırıyım. Oğulda, bolacaqda. Möbitəli. Hazır kutlu. Hazır Qozonda yaşayım, 23 yıl Qozonda yaşayım. 20 yıl. 21. Tak. Möbitəli, mən acıya biləm. Acıya biləsən. Arbalı acıya biləm men. Qamatların, ыңғыршақларын, доғаларын кидіріп, арқалықларын кидіріп, bilməsindən tutup. Əminəm biləsən, bir topqırda otqa oturub yürgənim yox. Мен яратам. Ot üstünə oturub yürgənim. Әншеп, аның шүгілденіп бұламында иппотерапия деп аталар. Bardır indi olan deyirlər, lәкин мен әмин. Иппотерапия деп аталар. Атпақтаны бересің, рәхәт шындай. Biləsizmi, mən sizə bir şunday sirrimni açayım əleymi? Sırrımını. Eldirmişdən Elməndər deməkdən, mən şunday bir qızıqlığına tapşırıb düşürgə planlab yürüyüm, mən planlaşdırıb yürüyüm. Ol da bulsa, bizning Tatar multfilm Eldirmişdən Elməndər multfilmini yasağan ikən. Mənə şu multfilm nindi bulub çıxan ikən olayımı? Nişik yassı alğanlar ikən anı. Kimler tağışlandırğan ikən, mənə barısı da gümümə bu bitində Eldirmişdən Elməndər genial spektakl, ölümsüz spektakl dep deyib olayımı? Mənə anın multfilmini indi bulğan ikən. Mənə şul turida Allah birsə alğa taba tapşırıb düşürüb kürsətəşəkmi qararğa unutmayın. Yanlışmasam, onun Qurşaq teatrında da premierisi buldu, Qurtan Tukuluk'un eymi. İlgi Zeynep buydu. Spektakl Eldirmişdən. Qaramadım şimdi mənə. İşitmədin mi yani? Мен дөресеңә әйткәндә җәмәгать сезнең фикерен тыңлап торам да, менә шундый бер булган әйберне икенче мәртәбә нәрсәне яратмыйм никтә. Ремикс диләрме? Нәрсә дисең? Кабатлау дип атала ул. Булай кызык өчен генә карарга кирәк аны, чагыштырыр өчен. Бер тапкыр гына. Миңа ул мондай бер ошамый. Аның икенчесе беренчесенә бер кашан да алмаш булмаячагы дөрес, әйме? Ләкин ясыйсылары килсә ник ясасыннар, бу бит инде безнең Tatar мәдәниятен популярlaştыру үгә юнәлтелгән чара бит. Җаны теләгән ялан итә шаган ди. Мен үзем менә әлеге дә бая кабатлау дигәннән никтер менә даже теге фильм чыгарды беренче кисәге неме? Мәсәлән, Ирония судьбының да бар бит инде, әйме? Яңгылга китсәк Мин дә карый алмадым. Карый алмадым. Менә миңа кызык булды. Бер генә шәп әйбер килеп чыкты, икенче бүлеге, икенче өлеше. Так. Ремек ул Білесің қайсы кинода? Терминатор 2. Сіз нәрсе дейсеңіз де. Икенче өлеше яхшырак килеп чыкты беренчесенә караганда. Менә бит. Кемгә нәрсә? Кино тарихында андай бер ике кино бар булай. Берсе Терминатор, тагын берсе бар булай. Һәм шулай тагын беләсезме кайсы шәп килеп чыкты? Шрек мультфильмы. Яратасызмы мультфильмны? Яратам. Шрек мультфильмны яратасыз? Мин яратам. Совет мультфильмнары яратам инде күбрәк. Ләкин менә Шрек һәм Кунг-фу Панданың аеруча яратам. Аларда бит мәсәлән безнең бар иде бит әле мультфильм Простоквашино дигән. Шул хәле шәп, мин аны шундый чынлап та гениаль мультфильм дип атыйм, әйме? Чөнки аны тавышландыруда безнең менә мәңге үлмәс актерларыбыз катнашкан бит инде, әйме? Мәшһүр дахи актерларыбыз. Һәм хәзерге вакытта менә шу Простоквашино мультфильмының дәвамын төшерәләр. Һәм беләсезме?
Менә мин шуны әйтәсем килә, бердән ашар түгел, октябрь курсетләрне түгел, чөнки синең караганың юк. Минем бар. Бердән ашар түгел. Нашар түгел. Әлбәттә, совет мультфильмына җитми. Или компьютерга салганмы? Компьютер итеп ясалгандыр инде. Мин аның ничек ясалганын белмим, чөнки мин мультипликатор түгел, әйме? Заманчарак, ләкин тавышлары да ничектер охшатырга тырышканнар. Һәм хәзер балалар шул кадәр ярата шул мультфильмны. Һәм беләсезме, ачуланмагыз, әйме? Ниндидер чит ил мультфильмнарын караганчы, безнең балалар менә шундый дәвамлы безнең Россия мультфильмнарын каравын әлбәттә. Мин дә хуплыйм. Совет мультфильмлары җитәрлек мультфильм. Беләсезме, менә совет мультфильмының нигезендә Голливуд мультипликаторлары шуның нигезендә өйрәнгәннәр дип казый. Безнең рәсем елларда төшерелгән мультфильмнарны күрдегезме сез? Әйе. Бигрәк матур. Әни өчен хәзерге вакытта күп кенә балалар безнең чит илдәге мульт геройларын күбрәк белә. Ни өчен? Ә безнекеләрен белмиләр. Һәм шушы нидән форсаттан файдаланып, мин сезгә хәбәр яңалык җиткерәм. Ул турыда сез үзегездә ишеткәнегез бардыр. Безнең президентыбыз бер буйрыкка кул куйган. Ул буйрыкның эчтәлеге мондыйрак. Безнең Совет чорындагы Россия инде, әйме Совет чоры турында сүз бармый. Безнең Россия геройларын популярлаштыру өчен чаралар күрергә кушкан Путин. Һәм моның өчен җаваплы булып Мишустин билгеләнгән. Әйе. Аның өчен Мишустин җаваплы булачак һәм ел ахырына кадәр президентка чаралар исемлеген тәкъдим итәргә тиешләр. Мисал өчен, менә мәсәлән, сувенир продукциядә үзебезнең геройларны сурәтләү тәкъдим ителгән. Миңа калса бу менә дигән яңалык. Әлбәттә, Шүрәле, Суанасы, Батыр, Былтыр. Шүрәле, Суанасы, бу татар мәдәниятне килгәндә иде, әйме? Руслар турында да бара шул ук теге Илья Муромецан да, әйме, менә Алёша Поповичлар, әйе. Чөнки кешеләр менә балаларда футболкалар, киемнәр алганда төрле бит терминатордыр, трансформердыр, чит ил геройларын сурәтләнгән кием алырга тырышалар. Ә монда инде менә үзебезнекен сурәтләячәкләр. Җәмәгать, мин нәрсәгә дип килдем соңында урталарына? Чөнки гүзәл нәрсәдер әйтмәкче, нәрсәдер җиткермәкче була. Шундыймы? Менә карагыз, дуслар, әйме? Теге запеканка дигән әйбер әзерлибез бит инде, әйме? Димәк, тавык фаршын җәйдек, өстенә кыздырылган гөмбәне салдык. Ул арада менә шушы кәштрүлдә без кайнаттык. Сөт өсте, сливки дип атала инде ул, әйме, 20%-лы. Аны кайнаттык һәм ул кайнаганда аңа салдык плавленый сырок дигән әйбер. Кисеп салдык, эрителгән, әйме. Хәзер менә ул эреде һәм менә шушы кайнатма буламы инде бу? Кайнатма булмый инде, нәрсә була инде бу? Жижа. Менә шушы кайнаган соус кебек әйберне салабыз менә бу әйбер өстенә. Бу просто безнең Робертканы жиж ашырга өйрәнгән. Кая барса да. Ат караганда. Ай, жиж. Бу соус. Менә бу булды, әйме? Хәзер монда куеп торыйк. Бусын менә шулай итеп салдык. Атышки, батышки. Киләм? Килексә. Карагыз, карагыз. Güzel tarışırlar. Моның өстенә хәтта клубника куясы килә. Менде клубника салмыйлар, аның өстенә менә шушылай теркадан уылган сыр да сибеп җибәрәбез. Бүген бездә сыр, син шуңа игътибар иттеңме сиңелем? Соң без бит сыроварниядә. Шуңа әйтәм инде шул. Искәртеп кулинарная студия. Хәзер без менә шушы запеканканы духовкага пешергә куябыз. Безнең запеканка духовкада пешә торган арада, әйме? Глинтвейн әзерлибез. Моның өчен сүз бит аны карыйм дигән глинтвейн дигән. Бу алкогольсез глинтвейн. Алкогольсез әлбәттә. Димәк, кәштрүлгә 1 литр сок салдык. Бу инде теге кызыл виноград согы булырга тиеш диелгән инде рецепт буенча, әйме? Димәк, салдык, кайната торабыз һәм аңа хәзер түгәрәкләп киселгән апельсин салырга кирәк булачак. Әйдә, алып атабыз. Әфлисун. Әфлисун, Җитте. Тагын бер нәйдә? Давай бусын да салабыз. Ай, мафы. Яш, шуда. Моңа хәзер салабыз тагын без. Клюква дигән әйбер. Моның татарчасын белмим. Мук җиләге түгелме? Юк, мук җиләге. Клюква бит инде, мук җиләге юкмы? Шулай була, мук җиләге. Мук җиләге була. Клюква салабыз. Мук җиләге. Һәм монда юк дулкынланмыйм. Һәм менә монда салып җибәрәбез тагын нәрсә? Гвоздика дигән тәмләткеч. Әйдәле. Кәнәфер. Кәнәфер. Конәфер була. Әйе.
Bek de faydalı organizm için. Erten aşağıdan için 4 tayak soğurup şey verseniz, koylatır bütün organizm size rahmet eyteşek. Onun imbiri de bırakın. İmbir bilen de Covid vakitinde aptırattılar o imbir bilen. Şuna göre tuyda mıydı yerden? Менә шул имбирне дә кисәсе була шагые, Роберт. Лавровый лист була инде бурушчасы, татарчасын оныттым, менә тагы берне салып җибәрәм. Ничә ташын искә төшердем. Лыбырдамый чыгылашы. Бик шәп булган бу. Хәзер менә шушы телемләп, түгәрәкләп туралган имбирне дә салып җибәрәм. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Исе, сизәсезме инде тәмле. Нәрсә генә юк монда, беләсез? Нәрсәләр салдың сез? Нәрсәләр генә юк соңында? Нәрсәләр бар? Кызыл виноград согы. Димәк, күрсәтә бар. Әйе, монда апельсин турадык. Телемләп, лимон берничә кисәк. Әйе. Беренче телем. Шуннан имбир, клюква әзрәк, әйме? Бер уч тирәсе клюква, гвоздика дигән тәмләткеч. Лавр яфрагы салдык берне зурны һәм корица иң ахырдан инде менә шушы төнәкмә вот кайнап чыкканнан соң бал менә кош кашыгы ярым бал саласыз шуңа. Хәзер менә шуны сүзеп менә шу графинга салырбыз, яме? Тизрәк ишек инде моны, я. Айда туктале. Ой. Так, әкрен Моның сүзгече кичерәк булды. Ярый ул. Bir kitap кычыгарырбыз. Булса. Исе. Кара әле моңа алма турап салсаң да тәмле буладыр бу. Алмасы бар бит инде. Төрлечә ясасаң буладыр моны. Ниһаять, дуслар, безнең әзерләгән барлык ризыкларыбыз да инде әзер, запеканка пешкән, глинтвейн кайнаттык, әзерләдек. Рафис абый үзенең кабымлыгын да, салатын да матур итеп ясап куйды. Хәзер иң кызыклы һәм тәмлесе. Сез буларны барысын да ашап карыгыз. Мин менә шуның өчен генә бу тапшыруга килдем, беләсеңме? Ашар өченме? Әлбәттә. Иртәдән ашамадым дидең бит инде. Мин әйтәм, ярты. Мин бүген шуның кадәр күп эшләдем. Мактан мәлеге. Юк, сез Узак сөйли. Димәк, кисәбез. Игътибар итмәгез шуңа. Так, әйләле. Менә шулайрак. Менә шулайрак. Роберт ниши икән бу? Белмим, әйтәм бит. Ул Ой, ничек матур Хәзер туктале. Хәзер өстенә тигез ниен сибәбез. Ул менә шулай нитеп торырга тиеш, соус кебек булырга тиеш. Кара ничек сез сыраймысыз ла. Бу салатны сез сорамадыңыз, нәрсә ясадыгыз дип. Әнсәдән ясадың әле. Нәрсә бар шуны ясадым, менә нәрсә калды. Ярый, әйдәмне хәзер солганда нитерсең. Менә ашаганда әйтерсез, нәрсә бар икәнен үзегез әйтерсез. Әйдәле. Әйтәм бит. Бу Рафис абый үзләренең кайсы җирдә пешереп ясый торган илсин турда сөйләп. Юк, мин апанай мәдрәсәсендә эшлим. Мин апанай мәдрәсәсенең ашханәсендә менә Әйе. пешерәм. Менә апанай мәдрәсәсендә әзерләп тәкъдим ителә торган салат бу. Әйе, без аны инде анда Аны сүз уңайнан Рафис абый үзе әзерләй икән. Әйе, мин әзерлим үзем, әйдәстән дансы бар. Башлыйкмы? Башлыйк. Тәмле бу. Бик нежный. Юк, нәрсә бар дип әйтәм мин. Юк, мына ананас килеп эләкте. Ананас бар. Машы тәмле. Ананас бар. Беләсеңме нәрсә? Менә теләсәң инде салатта, әгәр дә берәр җиләк җимеш булса, мәсәлән, мен әйтәм, крабовыйда соңгы вакытта хатынга да әйтәм мин аны, алма салсын, сала. Ни урынына, кыяр урынына. Бик тәмле килеп чыга. Кайбер чакта кыярын да, алмасын да бергә сала. Ясап карасаң әле шулай. Валла тәмле бу. Ая. Бу бердән не? Теге сочный ананас булганга күрә, менә мондай сочный. Җәмәгать, менә монсын теге тәлинкәсез генә үзебезчә авылча менә бу яшар. Пирожки тотып башлаган кебек. Пирожки. Так. Пирожки үзем ашамыйм әле. Сакабымлык. Бусы кабымлык. Монда тарталетка, эретелгән сыр, кыяр, крабовый палочки, һәм әлегә баягы без инде сыр оясында булгач, бераз гына сыр бар. Тәмле? Яратам шундый. Кабымлык дисез, минем кабымлык дәрҗәмә итәсем закуска. Кабымлык өчен дә ул. Юк, дәрҗәмә итәсем. Ярар, без кабабыз, ул закусы бу. Шулай итсен, диме? Хамиләмәт тәмле булды. Әйе. Хәзер бер 6 секунд ятып алсак та була моннан соң җәмәгать. Һәм, дуслар, хәзер запеканка дигән әйберне куып караган инде. Син шеф-повар буларак әйдә дә беренче булып син куып кара. Аннан без бер ярты сәгать көтәрбез. Biz ашап карарбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Юк, шынлап тәмлеме? Или булай гына әйтәсең? Бу шул кадәр тәмле.
Men gümmen Kura temli iken bu. Temli iken bu. gümmen mene neseli soğusu. Şu kadar temli bana. Mene böyle neseli bu jıjı dedi bitmeye teyim alay. Soğusu temli. Aşağı bitirmezseniz men aytırsiz, men sizdikini aşağı bitiremeli cemaat. Eğer aşağı bitire almazsanız men aytırsiz, men bana sizdikini aşayım. Hem? Men aşayım, men aşayım. Sen aşı töreymi? Devam ediniz. Biz hazır. Aydedim. Şu kadar temli glintveyn için tabii. Biraz gana su oturga kerak. Öyle жылымызса енді. Sen жылы килiştirge дейсің. Ne жылы килiştirge glintveynni bit suğungan kiyişmeyler. Onu koynar kiyişeler. Жылы килiştirgeler. Kuramda. Soltunda. Glintveyn bitini şu жылы tattırgan işimlik bitinde. İşin жылынıp gider işin. Kuramda 90 sata. Öyle. Biz indi kalsa indi oramga çıkıp belki satuğa da basırız elden kalmazdı deb oylayım. Dostlar, bizning yangi yil jituga sanavli minutlar, sanavli saatlar gina qolib boradi desek de yolg'ish bo'lmasaymi? Ne desek de ul tunning jitugini endi har biribizda kutib ola. Sen ayıruşa. To'xtali, men olay yo'q, ortiq kutmayman. Demak, bizning qo'limizda endi o'zimiz yasagan qo'ynar alkogolsiz glintveyn. Demak, yangi yil jitganda sanavli vaqt qolib boradi dedik. Eng motor tilaklarimizni jetkirar vaqt jetdi. Yangi 2023 yıl tanış bulsan edi. Birinchi şiratda. Tag'in raksa. Yaratıp yaşayız, yaratılıp yaşayız. Kelesi yıl kuyan yılı, kuyan gibi yumuşak bulunuz. Her bir narsa, tiligiz yumuşak bulsun, eşigiz yumuşak bulsun. Hem yanınızda mene şuşunday rahat kişiler bulsun. Amin. İşigizde de, turmuşigizda da zor uңышlar tilep, rahat, motor, mol turmuşlarda yaşayıgızni tilep qalabız dostlar. Bayram bilan! Bayram bilan! Sağ bulaşkançığa kadar en mühim hem kerekli, sizge de faydalı bir məlumatimizni jetkirigeli. Biz bugün şuşu motor tapşırığımızı Malako deb isimlengen kulinar studiyada düşürdük. Şuşu studiyada tağın özlerinin Minglibay deb isimlengen sıravarnilari da urnaşkan buğayım. Mine sinde yazılgan ekan Minglibay sıravarnisi. Sır pişireler. Demek özleri sır pişireler birige kelip, onlarning sırların satıp alıp hem master klasslar öterge bular tanış. O'zingizda kela olasiz, o'zingizda munda narsalar bo'lsa pishira olasiz. Qisqasi g'ajoyib qiziqli yer. Ularga Malako studiyasina bek zo'r rahmat. Ham qabat yangi yil bilan. Yangi yil bilan. 23-yil xush kelasiz.